Бу кайгыдан картымәй ташлап китте безне, җирләдек. Картәтәй дә ятты, парализлый, ягъни торалмаслык чирләде. Без дүрт ятим, инәй колхоз өчен урман ега, кайтыр төн белән, җылынабыз өреп бер-беребезнең арка үзәгенә тын белән, иң өлкәнебезгә 12 яшь. Ә мин төпчек, өчтән узмаган, тәндә җан бар, йөрәк таушалмаган, табаннар да әле тузмаган, өйдә суык, Яксак утын бетә. Чана тартып чиккә терәлдек. Туң тәрәздән Ватан сугышы булып, ач күзләре карый февральнең. Шулчак картня карттай ыңгырашып кына, Өшисездер, бире килегез, без киләбез, җырлагыз, ди, кеше, җырлаганда җылына, белегез! Караватны уратып алабыз да, без Сорурның 4000 чишмәсе, җыр сузабыз, үзебездән бигрәк карттай җылынсын дип ичмасам. Гали абзый башлый, күтәрәбез, кулыма төшкән соң пар бу җыр, мин дә чыңлыйм, әле дә концертлардан читләтелгән бу җыр, ах бу җыр. Борылып, борылып өскә менәгәү, төрмәнең баскычлары, шалтыратып бикләп ала, кулын да ачкычлары. Төрмә бит ул, төрмә бит ул, анда сыер сатмайлар. Алтын көмеш, алтын көмеш, ләрдин артык саклайлар. Җыр тарихын карт сөйләгән иде, тарих җылыта безнең табанны, фәнни хезмәт түгел шушы җырлар, алып килде үткән заманны. Казан җиңелеп ике гасыр үткәч, Галирахман дигән каһарман изүчегә каршы татар халкын яуга алып чыга яңадан. Яу кыйрала, ат сөрлегеп ава, Рахман кулына төшә дошманның, 25 ел белән чикли патша мәрхәмәтсез язмыш кушканны.